кызга мин багышлап җыр язган аның әтисенә, вафат булган әтисенә. Һәм октябрьнең 6-сы кайттым. Әти төнлә генә кайтты. Без иртәнгә кадәр гармунда җырлап утырдык. Һәм мин ул җырны әтигә күрсәттем. Әти мине әйтә, бер кызның әтисенә багышлап җыр яздым төнлә дип. Ул җырны әти иртәнгә 6-га кадәр җырлап утырды. Үзе җырлый, үзе тыңлый. Мин аптырадым, әтем нигә әти бу җырны тыңлата икән. Ул мин бит китәм тиздән, мин бит китәм, әле аңламый бит әле. Җидесе мине кызатты, мине әти бер кашан да заткан юги. Авылдан, Түбән Нурлат авылыннан Нурлат автовокзалына. Бер кашан да хәмин алып, бер кашан да акча биргәне юк иде. Гел, әни затай инде, ул сорау гел шише, әти гел эшләште. Һәм матур киенде әти. Шундай матур туннарын киде. Ничектер менә танымадым мин әтине. Шул күңелдә матур каласы килгәндер. Озатты да икенче көнне безнең әтибез вафат булды бит инде. Син китеп баргач. Мин китеп баргач. Менә шул 18 яшькә кадәр әтинең бик күп киңәшләр биреп калды. Мин бүгенге көндә дә әтинең киңәшләре белән яшим. Мин бүгенге көндә дә әтинең девизлары белән яшим. Бүгенге көндә дә мин балаларга әтинең өйрәтеп калган киңәшләрен, девизларын үзенең икылма өйрәтәм.